Бу разведчикның исемен язучылар таныта. Бүген Казанда Ибрахим Аганиның «Эш гомере» дип аталган китап тәкъдим иттеләр. Ул 2 телдә. Басма моңа кадәр әле беркем дә белмәгән разведчик яшерен фронт герое турында. Милләттәшебезнең батырлыкларын хәрби тарихчы Николай Лузан кагаз битләренә төшерә. Гади татар малаеның Бөек Ватан сугышындагы кыюлыклары хакында Рания Абдрахманова. Искиткеч китап килеп чыкты. 70 елдан артык аның турындагы мәгълүмат 700 астында саклана. Аганин фамилиясын бары тик махсус хезмәтләр генә белгән. Хәзер исә сер йомгага керенләп чишелә башлады. Шул исәптән шушы китапта да бүген аны татар телендә дә тәкъдим иттеләр. Ибрахим Аганинның «Эш гомере» бу хәл китапта гына түгел, чынлыкта да булган. 20 яшьлек татар егете студент скамьясыннан турыдан-туры разведкага аләгән. Немешчаны лейтенант егет татар телен белгән кебек әйбәт белә. Телләр өйрәнүе һәм артистлык сәләте аңа Гитлер хезмәтенә ләгергә ярдәм итә дә. Более уникального разведчика, чем Ибрахим Хатямович, Ибрахим Хаттам улы үзенчәлекле кеше була, аны Штирлиц дип тә атарга мөмкин. Чөнки ул алманнар ягына немец офицеры буларак эләгә. Анда лейтенант Отто Веберен уйнарга туры килә. Аңа кадәр ул берничә атна буе безгә әсирлеккә эләккән Шен Вебер белән аралашып тора. Лейтенант Веберны немец 40 контрразведкасына билгелиләр. Аның кул астында хәрби операцияләр, немец разведчиклары тапкан мәгълүмат һөҗүм итү турындагы карарлар була. Хәзер буларның барысы хакында да татарчада укырга мөмкин. Бу малай, мин аны малай дип әйтим. Бу китапның герое малай. Ибрахим Аганин инде ылгайып вафат булса да, ул минем җаныма кирип утырды. 20 яшьлек малай кылган батырлыклар турында бу китап. Шул рәвешле тагын бер каһарман милләттәшебез турында белә алдык дип уртаклаша тәрҗемәче. Аның немецларга әсирлеккә төшкән сөйгән кызы белән очрашу мизгелегенә дә ни тора. И читается на одном дыхании, и проживает. Тиз укыла да аның тормышы белән яшәлә дә. Бигрәк тә күңелгә тия торган мизгелләре бар. Әйтик, хәрби биремдә чакта ул немецларның җәзалау чараларында катнашырга мәҗбүр булган. Коткарылган меңләгән язмышлар, немецларның әһәмиятле хәрби хәрәкәтләре турында мәгълүмат, Кырымны азат итүдә катнашу, бер кешенең 3 төрле гомере бер китапта.